Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири. Татарстанның 70 меңнән артык ата-ана электрон белем системасына кушылды. Яңартылган системага күчү инде берничә көн элек башланды. Ягъни бу майданчыкта мәктәп укучыларының иешләре һәм билгеләре языла. Яңартылган система күбрәк мөмкинлекләр бирә, әмма беренче көннән үк әти-әниләрдә бик күп сораулар туды. Бу мәсьәлә буенча гомум республика ата-аналар җыелышы узды. Теманың барлык нечкәлекләре турында алдагы язмада. 70 меңнән артык катнашучы, 100 меңнән артык фикер. Онлайн ата-аналар җыелышы барлык битараф булмаган татарстанлыларны җыйды. Җавапларга караганда сораулар күбрәк шул. Ата-аналар социаль челтәрләрдә баланы теркәү авыр, кушымта ябыла яки техник ярдәм җавап бирми дип зарланалар. Мәгариф министрлыгында яңалыкны кертү җиңел эш түгел дип аңлаттылар. Монда иң мөһиме дәүләт хезмәтенә керү һәм гаилә бүлегендә балаларны теркәү. Ата-аналарның сорауларына җавап бирү өчен кайнар линия эшләтеп җибәрделәр. Поверьте, технологическая база платформы – это очень важный вопрос, который... Платформаның технологик базасы хәзер бик мөһим сорау. Бу безгә киләсе 10 елларда белем бирү процессын уңайлы корал белән тәэмин итәргә мөмкинлек бирәчәк. Әйе, хәзер кайбер күрсәтмәләрне һәм кайбер алгоритмларның дөрес үтәргә кирәк. 3 көн эчендә яңартылган системада 100 мең кеше теркәлгән. Шулайда ата-аналардан теркәлү вакытында киткән хаталар турында хәбәрләр кайнар линиягә килеп кенә тора. Еш кына бу сораулар техник ярдәм белән бәйле. Хәер, Илсур Хадиуллин сүзләренчә, яңартылган платформа тирәсендәге шау-шу инде кимүгә бара. Я призываю уважаемых наших родителей. Мин хөрмәтле ата-аналарны, хөрмәтле укытучыларыбызны, мәктәп җитәкчеләрен тынычрак булырга чакырам. Сыйныф җитәкчеләре мәсьәләләрнең асылын аңларга тиеш. Әйе, бу шундый күчеш чоры. Зинһар, тыныч булыйк. Шулайда теркәлү белән авырлыклар калган очракта системага 22 гыйнвардан соң тыныч кына теркәлеп булачак. Инде бу вакытка республиканың мәгариф учрежденияларында даими расписание барлыкка киләчәк һәм барлык мәсьәләләр дә хәл ителер дип көтелә. Әгәр дә кемнеңдер теркәлү мөмкинлеге булмаса, мәктәпләрдә һәр укучыга парольләр биреләчәк. Ойзлә Батырханова, Ралин Абрамова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Россия президентына сайлауда 11 кандидат катнаша дип белдерделәр Россия үзәк сайлау комиссиясында. Аларның 8-е сәяси партиялар тарафыннан, 3-се үз-үзен тәкъдим итүче буларак катнаша. Рәсми рәвештә үзәк сайлау комиссиясе партиялардан тәкъдим ителгән 3 кешене теркәде. Бу ЛДПРдан Леонид Слуцкий, Новые люди партиясыннан Владислав Дованков, Россия Федерациясы коммунистлар партиясыннан Николай Харитонов. Моннан тыш, сәяси партиялардан Россия коммунистлар партиясе вәкилләре Сергей Муленкович, Гражданская инициативадан Борис Надеждин, Россия азатлык һәм иреклелек партиясе Андрей Богданов, Россия гомум халык берлеге Сергей Бабурин, Россиянең демократик партиясыннан Ирина Свиридова бара. Сайлаучыларга үз-үзен тәкъдим итүчеләр сыйфатында Рада Русских, Анатолий Баташев, Владимир Путин бара. Исегезгә төшерәбез, сайлаулар быел 15, 16, 17 мартта уза. Россиядә бердәм кол үзәк һәм Владимир Путинның сайлау штабы иҗтимагый кабул итү бүлмәсе эшли башлады. Россиядә яшәүчеләр президент вазифасына кандидатка үз тәкъдимнәрен һәм теләкләрен экранда күрсәтелгән күп каналлы телефоны буенча тапшыра ала. Кол үзәктә илнең 5 төбәгеннән 32 волонтер эшли, шулай ук сорауларны яки теләкләрне вопрос putin2024.ru электрон почтасы аша да җибәрергә мөмкин. Республикабыз районнарында махсус хәрби операция зонасыннан кыска вакытлы ялга кайткан хәрбиләр белән даими рәвештә район башлыклары очрашып тора. Шундый очрашуларның берсе бу көннәрдә Нурлат районында да узды. Район башлыгы Дамир Ишкенеев хәрби якташларыннан хезмәткәрләрнең барышы һәм нинди ярдәм кирәклеге турында сорашты. Хәрбиләр үзләренә һәм аларның гаиләләренә күрсәткән ярдәмнәр өчен район җитәкчелегенә һәм райондашларына рәхмәт белдерде. Туган яктан озатылган гуманитар ярдәмнең мөһимлеген ассызыкладылар һәм шиксез туган илгә бары тик җиңү белән генә кайтачакларына ышандырдылар. 20 гыйнварда Пирамида мәдәни күңел ачу комплексында ел сайын уздырыла торган Манзара спорт һәм музыкаль премиясе җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы уза. Быелгы чара программасында яңа номинациялар кертелгән. Бу турыда Татар информ мәгълүмат агентлыгында үткән матбугат конференциясында оештыручылар белдерде. Теманың дәвамы алдагы язмада. Матбугат җыелышы гадәттәгечә 2 дәүләт телендә алып барылды. Манзара спорт һәм музыка премиясендә быел җиңүчеләрне 10 номинация буенча бүләкләргә җыйналар. Биредә жюри иң яхшы журналист, продюсер, партнер һәм башкаларны билгели. Иң яхшы спортчыны һәм артистны халык сайлар дип көтелә. Фантазия будет
наверное, лучше, чем в том году. Быйыл шара тагында матуррак үтәр дип ышандыра алабыз. Елдан-ел манзара үсә зурая гына. Манзара премиясы 2016 елдан халык күңелен яулады. Яраткан артистлар һәм йөрәккә якын милли көрәш бер сәхнәдә. Biz бүгенге көндә 3 лигага төзеп көрәш ярышын оештырабыз. Манзара премиясында ул алтын лига. Алтын лигада инде безнең дөнья чемпионнары, спорт осталары Манзара премиясын тоткан егетләр. Көмеш лига, анда инде Әгерҗе районында заманында зур нәтиҗәләр күрсәтеп, хәзер инде төрле районнар өчен чыгыш ясый торган Әгерҗе көрәшчеләре безнең шулай күрсәтәсебез килә. Бу районда да көрәш бар, көрәш үсә. Манзарада карате көрәшен күрсәтү дә юкка гына түгел. Баксаң, Россиядә иң күп карате чемпионнары Татарстаннан икән. Следил, смотрел. Мин һәр вакыт манзара тамашасының масштабына соклана идем. Һәм монда карате спортына кертеп җибәрү минем хыялым иде. Манзарада иң яхшы көрәшчеләр катнаша. Аларның авырлыклары быел 30 килограммнан башлана. Иң кечкенә көрәшчегә 12 яшь, улысына 40-50. Көрәшне сакларга кирәк менә бәләкәй районнардан, бәләкәй авыллардан. Ул югалып калырга тиеш түгел. Бүләкләр мулдан, әмма бүләкләр арасында быел машина юк икән. Шулай ук һәр көрәшченең промокоды бар. Тамашачылар билет сатып алганда шул кодны куллана. Шулай итеп көрәшчегә дә билет бәясеннән өлеш чыга. Безнең 500-гә генә калдырдык урыннарны. Чөнки теге комфортта булсын, йомшак урыннарда утырып карыйсылар килә халыкны. Теге киметкәчтән күп чакыру билетлары сорый башладылар. Шуңа күрә без тамашачыларның нәкъ көрәшчеләргә промокодларын куеп. Манзарада җырчы Дилә Нигъматуллина чыгыш ясар дип көтелә. Артистларның тулы исемлеген оештыручылар 20 январьда тамашага килә алмаганнар өчен онлайн трансляциядә каралган. Миләүшә Гальфанова, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Күпчелек кеше әле яңа ел бәйрәм рухы белән яши. Күңелле вакыйгалар да дәвам итә. Казандагы Буа якташлык җәмгыяте районның Исәк авылы балалары өчен чыршы бәйрәме оештырды. Әлеге чара инде 5нче тапкыр уза. Парк янында үсүче зур чыршы тирәсендә булды бәйрәм. Программасы кызыклы итеп төзелгән, театралаштырылган тамаша да күрсәтелә. Кыш бабай кар кызы да килгән. Кышның төп тылсымчылары балалар белән чыршы тирәли әйләнделәр, җырлар җырладылар, уеннар оештырдылар. Роза Сабируллина әйтүенчә, авыл халкы бу чыршы әйләнәсендә очрашуны көтеп ала. Ирек абыйбыз безгә ел сайын шундый матур бәйрәм оештыра. Нинди генә салкын булмаса да, халык җыела, бәйрәм итә, балалар бу бәйрәмне көтеп алалар. Шулай ук әлеге бәйрәмдә яңа ел бүләкләрен уйнатуда традициягә кергән. Анда авылда яшәүчеләр дә, читтән кайтучылар да үз бәхетен сыный ала. Быел да төп приз мобиль телефон иде. Аны яңа ел каникулларына авылга кунакка кайткан Камилә Исхакова отты. Я сначала испугалась, вообще думала, что ничего. Мин бер нәрсәдә отмам дип уйлаган идем. Телефон откач бик шатландым. Аны яңа ел бүләге итеп энемә бүләк иттем. Ирек Закиров әлеге чараларда авылның киләчәге дип карый, чөнки авылда тормыш гөрләсә, бәйрәмнәр булса, читтә яшәүчеләр кеше ватаннарына ешрак кайтачаклар. Авыл халкы өчен зур вакыйга бу. Бала-чагалар, яратып келәр, уйныйлар, күңел ачалар. Авылның тормышын ямьләндерү өчен, авылның тормышын җанландыру өчен бу эш. Бәйрәм кунакларын ачык һавада зур Казанда әзерләгән пылау белән дә сыйладылар, үзешчән сәнгатьтә катнашучылар аларга матур чыгышларын бүләк иттеләр. Рөстәм Әхмәдуллин, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Матур костюмнар, җырлар, фигуристларның профессиональ хәрәкәтләре. Буларның барсында Яшел Үзән районының Ледокол боз сараенда күрергә була иде. Шушы көннәрдә биредә Русалочка дип исемләнгән хәйрия тамашасы узды. Ул мәгълүм әкият эчтәлегенә нигезләнеп куелды. Әлеге чарага махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләре, сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар килгән иде. Тамашаның иң матур мизгелләрен сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Ялтыравыклы костюмнар, эзлекле хәрәкәтләр, мотор музыка. Тамашачы беренче минутлардан ук әкият иленә чума. Узган ел Щелкунчик тәкъдим ителсә, быел тамашачыны Дисней геройлары таң калдырды.
Яш фигуристлар кыска вакыт içinde үзләрен тылсымлы әкият персонажы буларак тәкъдим итте. Фигуристлар әйтүенчә, әлеге өлкәдә иң мөһиме спорт һәм сәнгать осталыгын куллану. Ну, вообще, это очень хороший опыт. Я фанат Диснея. Мин Дисней чанатары барысы да бер юлы килеп чыкмады, әмма нәтиҗәсе яхшы. Степан Ларин 7 ел элек бызга баса, быел исә аңа 11 яшь һәм әлеге тамашада ул принц ролен башкара. Этот вид спорта нравится мне тем, что есть сложные элементы. Это как спорт, так и искусство. Очень интересно, во-первых, то, что это... Бик күңелле, безнең шәһәрдә булуына шатмын, бик күп эшләр эшләнгән, бик ошады. Светлана Кириллова кызы Алина белән таң калган. Яшел Үзәндә бу дәрәҗәдәге тамашаны беренче тапкыр күрүбез диләр. Представление нам очень понравилось. Мы первый раз здесь в ледоколе. Ну, это было очень шикарно. Дети катаются отлично. Яшел Үзән халкын әлеге тамаша таң калдырган. Ә инде яшьтемер аякта шуучылар үзләренең мотор чыгышлары белән якташларын сөендерергә һәрвакыт әзер. Динә Нәҗмәтдинова, Әлфия Мөхәммәтшина, Юлия Озерова, Александр Федоров, Татарстан яңалыклары, Яшел Үзән районы. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Ә мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.